Сәлем достар, Топ Клип хит парадының бүгінгі шығарылышында біз заманыбыз үшін актуаль болған машина темасын көтерәчәкбез. Хәзер машинада һәр икенче кеше йөри. Йөрмәгәне кесәсендә кайчандыр укып алынган машина йөртү таныклыгын йөртә. Әле бу көннәрдә бөтен дөнья машина көнен билгеләячәк. Шул уңайдан без бүген резидентларның машиналары хакында сөйләшербез. Дуслар, сезнең белән мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Безнең хит-парад сезнең тавышлар ярдәмендә төзелә. Һәм киләсе мизгелдә без иң аз тавышлар җыеп хит-парадыбыздан төшеп калачак резидентны ачыклаячакбыз. Игътибар экраннарга. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Әнкәйләрне әрнемәсін әлі жаннары. Қайтығайды, қайтып сүйіндірік, бәхітләргә бұлар савабы. Хит-парадыбызның яңа резидентларын каршы алабыз. Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Жырлы моңлы пар өчен тавыш юлларга онытмыйбыз. Моның өчен клипның кодын Топ Клип сүзе белән башлап, 1320 номерны язып җибәргә яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирергә кирәк. Активрак булыгыз. Сен қайда жүресің? Бұл мұнда ма? Мұнда, сені ізлейм. Настроенорничек. Акыра, посихлана, бар, тез гына сат кызы. Где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Акча дай. Sonra, Türkçəsən, vaxtında gələ, zarplata alat. Sən nə istəyirsən? İstəyirsən işlə. İşləmirsən uqol yox. Yıqol düşmüşsün, orada qoyur. Bir qarашың, bir nazlı qarашың, qışday qanatlandırdı mine. Şaq-şaq düzüb duram, hislər qanatında, ışan buğay köklərgə indi.
Marcel Fatkуллин мәктәп елларында беренче тапкыр руль артына утыра һәм бу эштә ләззәт таба. 5 ел элек машина йөртү таныклыгын алган башкаручы үз тимер атын 21 яшендә сатып ала. Әле дә булса, нәкъ шул машинада урамнар буйлап җилдертә. Марселнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 184 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Алып килде талган назлы җилләр, әллә кайдан торна тавышын, торна юлларына тиңлимен, безнең гомерләрнең агышын. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торна күле урман буенда, камышлар күлләргә сыена, гомер буе сагынып яшәве, кыенла, ой кыенла. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Тырык, тырна тавышы, көннәр инде җәйгә авышты. Икәү йөрсәк күлнең буенда, үтәр кебек күңел сагышып. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар, һава киңлекләрен кышалар. Торналар. Кит парадыбызның игезәкләре Айдар һәм Алмаз Юнусовлар беренче тапкыр руль артына 6 яшьтә утыралар. Инде 13 яшьләрендә алар әтиләренең Москвич машинасында авыл буйлап җилдергәннәр. Егетләр беренче уртак машиналарын үз акчаларына сатып алганнар. Баклажан төсендәге десятка. Хәзер инде егетләрнең һәрберсе үзенең машинасында йөри. Бар игезәкләрнеке кебек, аларның машиналары да бер төрле. Renault.
йөрәгем түрендә өзелеп яратуның янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Көннәрем көн түгел, төннәрем төн түгел Тынычлыкны минем урладың Хисләрем буталды, вакытлар тукталды Яуладың йөрәкне, яуладың Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Очрашу көтәргә, газапка түзәргә Билгесез шул күпме калганың Син мине күрмисең, тик шуны белмисең Никадәр йөрәкнең янганын Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Яуладың, яуладың Син минем күңелдә Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен Син минем күңелдә иң татлы серем Син минем күңелдә иң татлы серем Айдар Фатхетдинов 20 яшында машина йөртү таныклыгын ала һәм Салават абыйдан зур бүләк ТК номерлы УАЗ 452 машинасын кабул итә. Аны халыкта буханка дип атыйлар. Нәкъ шул машинада Айдар озак еллар буе гастрольләргә йөри һәм нәтиҗәдә яшәгән шәһәрендә калдырып та китә. Буханкадан соң семерка килә, семеркадан соң Chevrolet Lachetti-га күчеп утыра. Хәзер инде резидентыбыз Ford машинасында җилдертә һәм яратып кына аңа минем бахбай дип дәшә. Төннәр үтә тора сизми бездә Ничек үтә ул турыда көйөнмибез Белсәк тә без минутлардан торганлыгын Үткәнебез һәм киләчәк гомербез Үткән гомер һәр кемнең үз күзгесе ул Яманын да, яхшысын да җуймый саклар Үкенерсең бушка үткән көннәр өчен Әгәр аны басып китсә кара таплар Бу дөньяда кеше яши ике бер тапкыр Ике гомер иткән кеше юк дөньяда Шуны аңлап белсәк иде кадерләрен
Hem ütkərsək ol günlərini Tük faydağa Ütkən ömür hər kiminin üz Güzgüsü Yamanını da yaxşısını da Juymay saklar Ükenirsin boşqa ütkən günlər üçün Əgər anı basıb gitsə qara toplar Bunun üçün aldın vaqtın uyulab eşik Vaqt ütkəş ərniməsin deysən yürək Yaşlıq bitul atqan suday ütək gider Onun qadrini bilü kirək Həzir demək Ütkən ömür hər kiminin üz güzgüsü Yamanını da yaxşısını da Juymay saklar Ükenirsin boşqa ütkən günlər üçün Əgər anı basıb gitsə qara toplar Ükenirsin boşqa ütkən günlər üçün Əgər anı basıb gitsə qara toplar Əgər anı basıb gitsə qara toplar Minğaliyevlar gailəsinin başlığı Cəmil Əfəndi özün maşina yürütüşü rolunda birinci tapqır 1997 yılda sınab qaraydı. Naq şol yılına ol özünə birinci maşinaсын Niva'na satıb ala, həm eng birinci 60 kilometr yıraqlıqдағы туғаннарына yol tutab. Keri qaytırğa şıqqanda təcrübəsi bulmağanға tavuqlarını, ürdəklərini şitkä ağların sırağan. Туғаннары көлсәләр дә кем білә deyip үтінішін башқарыға ашыққанlar. Niva'dan соң Cəmil Əfəndi Vaz машинасын ала, аннары Toyota'ға хуҗа була. Хәзер инде ул тормыш иптәше Гөлнарны Volvo'да йөртә икән. Nazlı jiller, sindi bota tаңнарым Син yanımda bulgan şakta, rəxətlənə canlarım Sine mine sina, yaratqandır Xudayım Sin benim yatıb yaşım, sin benim tuğan ayım Sine mine sina, yaratqandır Xudayım Sin benim yatıb yaşım, sin benim tuğan ayım
sular falan. Senin amine sima yaratkandır Hudayım. Sen benim yaktı kıyaşım, sen benim tuğan ayım. Senin amine sima yaratkandır Hudayım. Sen benim yaktı kıyaşım, sen benim tuğan ayım. Sen benim yaktı kıyaşım, sen benim tuğan ayım. Sen benim tuğan ayım. Ko'plar qizlarga mashinada yurib kelishmaydigan fikr yuritadi. Kelasi rezidentlarimiz bunday fikr bilan butunlay kelishmaydi. Ular kirisincha qizlar yigitlarga qaraganda ko'pga yaxshiroq yuriydilar. So'z albatta Liliyalar turida. Liliya Gemadinova 2008-yilda mashina yurta boshlaydi. 2010-yilda turmush ittashi anga tug'an kunni Chevrolet Aveo mashinasini bo'lak etadi. Jirshi alida naq shu mashinada yuradi. Liliya Xayrullina o'zini mashina yurtishi rolida 2006-yilda sinab qaraydi. Mashina xo'jasi bo'luv mening zo'r xiyolim edi. Ham mening birinchi temir otim desyatка edi. Nelargina men onun bilan ko'rmadim deb esga tushirdi Jirshi. Hozir endi Liliya BMW mashinasining egasi. Qizlar uchun tovush berga tilasangiz 1320 nomerini top klip 181 kodi bilan SMS xabar yo'llarga unutmag'iz. Ertangi ışıktan yalan ayaktan yugurib o'ynarga ko'klardan yulduz sevilgan chokda ushlarga shiyarga nazlı yilmayu bo'lak iterga mungsullangan shoniga tilasang borida sening shabuva yurak dirlab yonsa yüreklerde utlar qabına Yürek yana Yaktı nurları var dünyaga Darala Yana yana Yüreğini yapma sen de yan Şu yakında Yürek yana Şeksiz büyükke kuşday uçarga Qanatların bulsun Barın unutup üzüp siyerge Teng yarlarda bulsun Bulut ortından quyosh yilmayar Ko'targa tek kerak Suv o'tida umid o'tida Yaqinlansin yurak Yüreklerde utlar qabına Yürek yana Yaktı nurları var dünyaga Darala Yana yana Yüreğini yapma sen de yan Şu yakında Yürek yana Yürek yana Yaktı nurları var dünyaga Darala Yana yana Yüreğini yapma sen de yan Yürek yana
Asqat Добршатыр руль артына birinchi тапқыр 1985 елда отырған. Ол вақытта машина йөртү таныклыгын алмаган Асқат достының документларын алып, Запорожье якларына Таври машинасы артыннан китә. Ол вақытта әлеге машина биектәген төкә булып саналган. Шуңа күрә җырчы кайда гына туктаса да, аны машинасын сату турында үтенгәннәр. Таврида 1 ел йөргәннән соң Асқат ВАЗ-2109 машинасын ала. Ә инде анысын Мерседеска алыштыра. Гомумән җырчының тормышында бик күп машиналар булган. Хәтта ул үзе дә ничә машина алыштырганын төгәл генә әйтә алмый. Jayda kildi baxit, yarı tapdım. Bir körüde sine, min yarattım. Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler. Tanışlığım aldın. Durma duyup göreyim, şu aşkın hisen. Süyüp para yürek, yarsıp gipsin. Yarat meni nazla, olsa da bir vazga. Varı istek olsun. Ayağımla жылыяк жиле Сиздермише тиеп битке иркели безне Дулкын кага ярга Төнге тынлыкта Пальма кумлык диңгез тигушан без кышмакта Жәннәттә Иртә таңга кичкәнмәдән Онытма Син дә мин Шушы җирдә Jayda kildi baxit, yarı tapdım. Bir körüde sine, min yarattım. Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler. Tanışlığım aldın. Durma duyup göreyim, şu aşkın hisen. Süyüp para yürek, yarsıp dipsin. Yarat meni nazla, olsa da bir vazga. Varı istek olsun. Jayda kildi baxit, yarı tapdım. Bir körüde sine, min yarattım. Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler. Tanışlığım aldın. Durma duyup göreyim, şu aşkın hisen. Süyüp para yürek, yarsıp dipsin. Yarat meni nazla, olsa da bir vazga. Varı istek olsun. Jayda kildi baxit. Руслан Трапезников 9 яшында үзен машина йөртүдә сынап карый һәм чак кына юл читенә чыгып очмый. Менә күптән түгел генә җырчы машина йөртү таныклыгын алды һәм кышка якынрак беренче тимер атын сатып алырга җыена. Руслан үзе Mazda машинасын якын күрә, ә менә аның дуслары үзебездә ясалган машиналарны алырга киңәш итәләр.
Икеләнгән җырчы сездән дә киңәш сорыйм. Үзегезнең киңәшләрне сез безнең аркылы юлларга мөмкинсез яки шәхсән Русланга социаль шелтәләрдә яза аласыз. Киләсе мизгелләрдә экраннарда барлыкка киләчәк клип бүгенге тапшырның көчле эшлеген ачып җибәрә. Шул минем гомеремдә хәтерлисеңме син без биргән вәгъдәләрне үткәргән мизгелләрне Тагын күпме төннәр үтәрләр ялгызым Синсез барлык дөнья югалтачак ямен Онытам мәхәббәтне Үтә мәхәббәт Unutarman min canım Yugalttın mini canım Döner dokunanda Budan sin tügelsin İkinçini özlev İng mühimmiş hazır Unuttum muhabbetini Biz bugün canım Yarattım deyip eğitme mine Aşamımin bir sözüne Öte mehabbet, öte mehabbet, öte mehabbet Bilesin mi canım Giretli dinle mehabbeti Senin mehabbeti Benim yürekte diren özler bulup yanattın Senin hıyanetin Bilesin mi canım Giretli dinle mehabbeti Senin mehabbetin Benim yürekte diren özler bulup yanattın Senin hıyanetin Öte mehabbet Кичен әтинең машинасын сорап, кызлар янына чыгып китү хатирәләре күпләргә таныштыр. Шундый хатирәләрен безгә Рифат Зарипов та сөйләп узды. Үзенә беренче машинасын 6-нчы модельле Жигулине ул 2-нче курста сатып ала. Жигулидан соң 14-ле машинасын ала һәм юл һәлакәтенә очраганнан соң аны сатып яңаны ала. Аннары Kia Cerato машинасы була, аннары Рифат 1 ел җәяү йөри. Хәзер инде җырчы Toyota Prado машинасының иясе. Бераз тавышлар җитми, аның клибы бүген 2-нче урынны яулый.
чагында дәвер яна Укта ятылганда җирдә еллар Иң яхшы сүз әйтелмичә кала Вакытым нидер там димә Үзгәрәдә тора көндә дөнья Шөкер итәр өчен һәр көнемә Әй Ходаем сабырлык бир миңа Яшәү тәме онытылып бара Дөнья гаме үзәкләргә үткән Сабырлыклар сорыйм дустуганга Сабыр иткән мұрадына җиткән Вакытым нидер там димә Үзгәрәдә тора көндә дөнья Шөкер итәр өчен һәр көнемә Әй Ходаем сабырлык бир миңа Ашыгулар, ашкынулар белән Безнең йөрәк туташ ялкын икән Ярсуларны басар сабыр сырыйм Сабыр төбе сары алтын икән Вакытым нидер там димә Үзгәрәдә тора көндә дөнья Шөкер итәр өчен һәр көнемә Әй Ходаем сабырлык бир миңа Вакытым нидер там димә Үзгәрәдә тора көндә дөнья Шөкер итәр өчен һәр көнемә Әй Ходаем сабырлык бир миңа Әй Ходаем сабырлык бир миңа Әй Ходаем сабырлык бир безгә Машинам юк иде һәм тиз арада булмаячакта дип сөйләде хит парадыбызның иң яшь башкаручысы Илнур Рамазанов. Әлбәттә, киләчәктә машина сатып алу аның планнарында бар, ләкин әлеге вакытта җырчы уку һәм иҗади юлы белән мәшгуль. Илнурның Серле сылу дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, уны 20 номерына топ клип дип башлап 182 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. Хит парадыбызның лидерын котлыйбыз һәм экраннарыбызда каршы алабыз. Жырларымны сиңа арнап Сәхнәләрдән торам карап Аңлыйсыңмы исемне Дөньядагы иң чибәр кыз Карашларың кайнар ут кыз Әйтче миңа исемең Бир кулыңда серле салау Ой алма син булчы каяу Көтәм синен тик бер сүзең Җылытырлык күңел күгән Бир кулыңда серле салау Ой алма син булчы каяу Көтәм синен тик бер сүзең
Şalatarla ko'ngil ko'rgan. Motor etib qaradingda, yurakda o'tqa bizdingda. O'tib ketding yanimdan, tov qarashdan g'ashiq bo'ldim. Sendangina hozir o'yim, cho'ponim sen tag'imda. Bir qo'limda sirlar salov, oyolmasin bo'lsa qayav. Kutam senen tek bir so'zing, shalatarla ko'ngil ko'rgan. Bir qo'limda sirlar salov, oyolmasin bo'lsa qayav. Kutam senen tek bir so'zing, shalatarla ko'ngil ko'rgan. Sirli salov, ko'ngil ko'rgan. Sirli salov, bo'lsa qayav. Tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'rgan. Bir qo'lingda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qayav. Kutam senen tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'rgan. Bir qo'lingda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qayav. Kutam senen tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'rgan. Менә инде, дуслар, саубулашу мезгилләре дә җитте. Яраткан резидентыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз һәм юлларда игътибар белән йөрегез. Ә мин Айрат Ильясов киләсе очрашуга кадәр сезнең белән саубулашам. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.